Сәлам дуслар, біз бүгін тантана хәләл мәҗлесләр уздыручы шундый бик матур залда. Рәхмәт аларга аерым. Шулай бит һәм инде бездә бүген кунакта радио алып баручы, гомумән алып баручы шәп егет Рамил Шәрәфиев. Сәлам, Рамил. Хәерле көннәр, хәерле кичләр, хәерле иртәләр, кем ничек карый бу? Кем кайсы вакытта карый. Димәк, Рамил, инде күп кенә сораулар килде, кызыклы сораулар да бар. Синең уйлавыңча, иң популяр сорау нинди иде? Кайчан өйләнәсең? Әйдәгез менә шулардан башлыйк. Шулай бит без аны шуңа күрә бер генә сорау бирәбез дә һәм шуның белән төгәллибез. Әриме, димәк, киттек. Беренче сорау. Ничек хәлләрегез, сез супер кеше дигән? Рәхмәт, сездә шулай. Һәм инде менә шул икенче сорау, кайчан өйләнер дигәннән шуның иң оригинален мин сөйләп алдым. Димәк, кем беренчерәк өйләнер икән? Сезме, әллә Илназ Гариповмы, әллә в общем Айваз Садыровмы? Минем прогнозлар буенча, башта Айваз дип уйлыйм. Аннан соң мин икенче урында. Илназ вообще өйләнерме юк? Әйтә алмыйм мин. Әлеге темплар. Илназны югалтып барабыз әкрен генә. Бик әйбәт. Так, өченче сорау, булачак иптәшеңнең нинди милләттән булуы синең өчен мөһимме? Бу тормыш иптәш турында сүз барадыр. Белмим. Кайсы иптәш турында Тормыш иптәше турында сүз барса, әлбәттә татар милләтеннән мөселман кызы булырга тиеш. Инде дус иптәшләр булганда, булган бит инде урысларда дус булырга мөмкин, синең булырга мөмкин, башка милләттәге кешеләр. Аңлашылды. Так, дүртенче сорау, йөргән кызыңа ничек тәкъдим ясар идең? Әле аны онтында белән. Ну, менә мәсәлән, менә төрле кеше бит төрлечә ясарга мөмкин. Минемчә, интернетта хәзер бөтен әйбер бардыр. Керәсең, карыйсың, нинди дә булса. Син кемнәндер ниндидер заказ гына бирәсең, сиңа ясап бирә. Юк, интернеттан карыйсың, нинди оригинал кул сораулар. YouTube-тан карыйсың да. Һәм үзең шуңа истисең бер нәрсә. Миллилек истәсәң була мәсәлән. Шулаймы? Ярар, бик әйбәт. Так, 5нче сорау. Кызлар өчен егетләр белән сугышканың булдымы? Кызлар өчен юк. Юк. Хәтта кычкырышканда юк иде. Минем өчен барыбер дуслар, егетләр белән ничектер дуслык мөнәсәбәте өстенрәк иделек. Ниндидер кызлар өчен сугышып ятасы юк, шулай бит. Так, 6нчы сорау. Кызлар булмаган әле. 6нчы сорау. Берәр тапкыр булса да кыз күлмәге киеп караган бармы? Һәм инде КВН кешеләр. Шулаймы, килешәмәсең? Кеше килешә дип әйтте. Ну, татар КВН шуның белән аерылып тора да инде, шулай бит. Кыз киемнәрен кияләр егетләр. 7нче сорау. Кызлар сиңа йөрергә тәкъдим ясаганнары бармы? Бар. Ләкин беләсезме, ничек теге дуслар чагына аралашып йөргән бер кыз? Әйдә йөреп карамыйсың дигән тәкъдим генә иде ул. Теге әйдә йөригә дип түгел. Йөреп карадыгызмы? Юк. Ничә? Ничектер кирәк түгел дип беләм. Ярый. Так, таныш кызың экспериментлы очрашуга чакырса, ризалашыр идеңме? Нинди эксперимент икәнен. Ну, надо очрашуда беләсең дигән. Миңа да кызык, нинди экспериментлы очрашу икән. Әгәр дә мин мөнәсәбәттә булмасам, теге буш кеше булсам, әлбәттә барыр идем. Аңлашылды. Так, 9нчы сорау. Рамил күпме кыз белән очрашкан? Әйдә санап карыйк әле. Әйдә. Әйдә санап. Кашаннан алырга икән бу? Ну, кашаннан үзеңә карыйсың инде, кашаннан. Мәктәп вакытында теге мәхәббәт хатлары алышкан кызлар керәбе? Ну, син белән үбешәдерме алар белән? Юк. Юкмы? Әйдә, үбешкән кызлар белән. Үбешкән белән? Охо, так берәү икәү. Юк, үбешкән түгел, менә үбешкән һәм йөргән. Тукта. Вакытны күп санамас. Әйдә, тиз генә. 20 бардыр. 20 кыз белән очраш. Аңлашылды. Һәм инде 10нчы сорау. Илшат Исхаков дигән кеше танышмы сиңа? Таныш. Ул сорау бирә. Лилия Кадирова белән мутиш диләр. Кайчан туй? Юк, без аның белән дуслар гына. Беләсезме, шундый дуслар классына керә. Без аның белән бөтенләй бер турында сөйләшәбез. Аңлашылды. Һәм инде Лилия Кадирова да сорау бирә. Рами, беренче мәхәббәттең исеме хәтерлисеңме дигән. Менә шул мине кайсысына кертергә белмим, менә мәктәп вакытында кешеләр. Юк, мәктәптә син гашык булырга мөмкинсең, әйдә нинди исеме? Ялгышмасам, Гүзәл иде. Гүзәл, бик әйбәт. 12нче сорау. Шулай Илшат Исхаковтан Айвазны бәреп, яисә агылып үтерәсе килгән чак буламы? Юк. Юк. Киресенчә яхшылык кына. Тәмле әйбер пешереп башлатасы киләме? Алай түгел. Так, 13нче сорау. Радиода эшләргә ошыймы, әллә үзеңне мәҗбүр итеп кирәккә генә эшкә йөрисеңме? Мин андый кеше түгел, мин бер нәрсә миңа мәҗбүр иттерә башласалар, мин шундук баш тартам. Димәк, кызлар белән дә шулай. Йөрисе килми икән, син инде йөрмисең. Менә шулай дәвам итәбез. Так, профессиягез ошыймы? Бу профессияны сагынмаган булсагыз, кем булыр идегез? Профессиям ошый, ләкин мин шараклы рәвештә килеп эләктем бит инде бу радиога. Кызыксынып кына кастингка бардым да. Белмим, монда эшләмәгән булсам, бәлки бер
Бизнесті мен тек әлләнсе зур. Ну, ат ите сатарды мәсәлән, име? Шундыйрак нәрсә. Үземнең бер эшемне булдырган булыр инде. 16-нчы сорау, ни өчен 25-17 төркеме? Мин белмим бу төркемне. Ой, мен 2000-дә ялгышмасам 8-нче елда әлеге төркемне тыңлый башладым. Димәк, бу синең яркан төркем. Бу минем гомумән музыка арасында, музыкаль индустриядә казынсаң иң яраткан группа, концертларына да барам. Димәк, Зөләйлә? Юк. Юк. Менә шулай, кызлар. Так, 17-нче сорау, 5 көн ашаусыз торсагыз, нәрсәгез калыр иде? Мин белән артык тазалык белән мактана торган кеше түгел. Димәк, мактанырлык Гастрит җирем калыр юк. иде, Гастрит калыр иде. 18-нче сорау, постоянно плов пешерәсең. Буының да үзбәкләр юктыр бит. Менә мин дә шуңа уйлый башладым. Килеп чыга алмыйм. Ну, ничектер үземә килеп чыга. Үземә ашы үземә пешергән кеше. Кемнәр мактый менә синең пловны? Мин кайтып. Ну, әни аңлашыла, әни нишәсәң дә мактый. Тагын бер кеше мактаганы бармы? Ну, дуслар ашаганы бар. Туганнар шулай ашаганы бар. Ярый. 19-нчы сорау, сезне җырчы Витеска охшатам, бу турында әйткәннәре булмадымы үзегезгә диген. Юк, әйткән. Мине Криштиану Роналдуга шаталар. Әйдә, давам Чәчне итәбез. алдырып чыгуга шаганда, ләкин уены белән юктыр. Витеска син күбрәк шаңа Роналдога караганда. Витес күп тавыш булсын мин. Так, 20-нчы сорау, әгәр син блондин булып тусаң, чәчеңне буяр идеңме карага или шулай калыр идеңме? Юк, калыр иде, конечно. Блондин булса. Инде. Ну, блондин булгач матур. Ну, Блондин булса матур буласың. Face апка кирип менә бүген тикшереп карадым. Димәк, синең уйлавыңча Илназ Бах матур кеше. Әйбәт. Без гагыза уйладым. Так, урысча сорау, самый сумасшедший поступок, который совершил. Ой, менә бер ике атналык кедән Испаниядә без теге нигә кирдек? Кайда? Аттракционга. Ага. Бик куркыныч аттракцион булды минем өчен. Мен 2нче ел кирмәс идем, наверное. Башка җирләргә кирмәдегезме Испаниядә анда? Башка җирләрдә бар диләр. Бардык пляжга. Пляжга? Тегенди шишне бирде. Бүтән кеше дә ул ничектер язмаларда гына шулай анда бүтән кеше шишне бирми. Без шишне бирмәдек. Мәсәлән, шишенә торган пляжга ләксәң, һәм инде менә шишенергә кирәк дисәләр шишенер. Юк, минем ничектер тәрбиям моңа каршы кишә. Аңлашылды. Беренче спортга булса, пожалуйста. 22-нче сорау, син бөтен мәҗлесләрдә дә шулай биеп сикереп йөрисеңме ул диелгән. Башка барыш турында әйтәләр булай, конечно. Дөрес җиргә яздыгыз. Мин ничектер импровизация яклырак кеше. Минем тегендә дә булса схема буенча эшләмим. Әлбәттә теге кайсы якка җилисә шунда таба эшләгән кебек инде. Настроение эшлим. 23-нче сорау, күңелеңә ошаган хатын-кыз булырдай кеше бармы? Бар. Шул гына сорауга җавап бирә кирәк. Әйе. Бар. Син хәзер аның белән бергәме? Ну, әйе. Туй кашан була? Сорауга җавап бирдем бит. Так, 24-нче сорау, синең яраткан мороженое. Тәмле мороженое. Эскимо дрыны минем өчен. Чорында. Һәм 25-нче сорау, бала чактан сиңа иң нык истә калды нәрсә? Бала чактан. Менә бу авыр сорау бу. Бала чак мине гомумән теге Мин хәтерли бала чак булмады минем дигәнем. Бала чак булды, ничә булмасын. Эшләргә өйрәттеләр безне бала чакта. Шул искә Ну, калды. әлбәттә теге, яхшы бит инде ул. Рәхмәт, 25 сорауда булды, Рамелиме, барысы да аңлашылды. Әйдә, нинди бүләк була безне шуны әйтергә кирәк, шулай бит? Ой, мин беләсезме нәрсә? Испаниядән алып кайткан мин күп кенә магнитлар ниләр? Шул бер магнит. Юк, магнитлы ачышка тага торган бер нәрсә. Ачышка тага торган әйбер. Барселонадан алган сезгә махсус. Всё, аңлашылды. Һәм кемгә бирәбез? Кайсы сорауга? Менә истәндә чыкты инде кайсы сорауга биреп була. Әйдә. Димәк, монда кызлар турында бирделәр, өйләнү турында, һәм инде радио эшләү турында, Теге ничә кыз белән ничә кыз белән йөргәне булды, име? Әйе. Аңлашылды. Котлыйбыз чын күңелдән сезне, һәм инде шушы магнитик сезгә брелок ләгән. Ну, бу брелок. Әйе. Рәхмәт, Рамил. Саулашабыз. Пока-пока. Әлеге проектны карап барыгыз. Күбрәк йолдызлы проект булсын, шулай дәвамлы булсын. Әйе. Сораулар саны шулай гына калсын. Сау булыгыз. Пока-пока.